Гүлназ Сайфетдинова әзірлік эшләренең никадәр җитди булуын урыннарда күреп кайтты. М12 трассасы республиканың 5 районы Кайбыш, Апас, Югарыслан, Лаеш һәм Питрәч аша узачак. Республика буенча аның озынлыгы 142 чакрым була. Шуның 40% Кайбыш районына туры килә. Ике авыл җирлегенең уртасы дип атала бу. Хәзер матур гына бу туң өлешен алачаклар, глинаны чыгарачаклар. 8 метр менә бу жарны кисәчәкләр. Бүген без басып торган урыннан 3 елдан машиналар җилдерәчәк. Тиз йөрүчле трассаның якынча кайдан узачагын гына түгел, төзелешнең бөтен нечкәлекләрен дә төшенгән инде район башлыклары. Кайбышны бүген 3 өлешкә бүлеп, 3 урында да әзерлек эшен башлыйлар. Ул юл белгәнебезчә Чувашия границасыннан килеп керә, Иске Тәрбит авыл җирлегеннән үтә, иң беренчеләрдән булып, инде бер өлеш, бер төркем шунда эшне бүген башлады. Икенче өлеш инде безнең урта тирә дип әйтергә кирәк. Менә бу Кайбыш җирлеге тирәсендә матур гына эшләр гөрләп бара. Икенче өлеш инде аның безнең Зия күпере, Зия елгасы янында. 2024 елда төзелеп беткәч трасса районны 2гә бүләчәк, әмма авылларны уртадан айырмый 19 транспорт шишелеше булачак. Терлек мәсьәләсе булмасын, мол техника чыгып йөрергә кирәк бит инде, тиздән бит инде язгы кыршларыбыз башлана. Бер яктан икенче якка чыгып йөрергә кирәк. Шулай бит, алар бөтенесе каралган. Һәрбер авыл җирлегендә шундый транспорт шишелеше урыннары каралган. Шуларның берсе Мөрәле авылы янында. Бу пересеченная местность, доступ ягыннан бик читен. Менә без күрәбез овраг. Бу оврагта безнең погодные условиялар позволяет иткән вакытта труба эшләнәчәк, железобетонный 2 метрга 2 метр, протяженностью 80 метров. И с последующей отсыпкой его грунтом. Проектны әзерләгәндә район җирлекләренең тәкъдимнәре исәпкә алына. Трасса М12 узырга тиеши безнең шушы изгеләр зираты өстеннән декабрь айында согласованиегә килгәчтен проектлар без моны күреп алдык һәм үзебез чиратта проект организациясенә хат яздык. Алар безнең тәкъдимгә каршы килмәделәр. Хәзерге вакытта М12 трассасын күчерделәр 200 метрга көньяк каракка. Трасса ысынайса да безнең тәкъдимгә каршы килмәделәр. Ул бит инде Мәскәү, Нижний Новгород, Казан, аның киләчәге бит инде Кытай юлы. Халкыбызга күп кенә эш урыннары беренчедән, икенчедән юл үтә икән инде, аның тирә юнендә бит инде зур инфраструктуралар, инвестиция керер дип ышанып калабыз. Мы обязаны воспользоваться этим шансом за счет федерального бюджета. Кайбыш күршесе Югарыслан башлыгы да трассадан киләчәк файданы саный. Дәлилләр дә китерә. Менә бу ташландык карьер мисалында. 30 ел элек эшләүдән туктаган кирпич заводыныкы булган ул. Хәзер бу җирләр әйләнешкә кире кайта. Благодаря тому, что и через наш район проходит М12-нең район аша үтүе безгә дистә еллар дәвамында шишелмәгән күп чыгымнар кирәк булган мәсьәләләрне хәл итү мөмкинлеге бирә. Мәсәлән, кулланылмый торган карьерларны рекультивацияләү, чокыр, ерганакларда эрозиягә каршы эшләр алып бару. Проект ярдәмендә авыл хуҗалыгына торак төзү өчен 50 гектар җирне кайтара алабыз. Конкурс нәтиҗәсендә зур проектның 7-8 этапларында эшләячәк подрядчылар ачыкланган инде. Моны транспорт министры хәбәр итте. Бу эш белән федераль оешмалар, Автодор һәм Трансстрой механизация шөгыльләнәчәк. Проект эшләре тәмамланып киләләр. Февральдә экспертизага керә башлыйлар. Инде азакынчы экспертизаны август я июль аенда алырбыз дип уйлап торабыз. Трассаның коридоры билгеле, шуның өчен трассада әзерләнә торган эшләр башланды. Подрядчы оешмалар әзерлек эшен дәвам итә. Вакытлыча юл өчен плитәләр, яктырткыч баганалар урнаштыралар. Идел аша салыначак күпер урынында да инженер-геологик тикшеренүләр бара. Трасса 37 авыл кырыйнан үтә. Торган булачак 72 искусственный сооружение төзелә. Ул инде күперләр, путепроводлар, аннан соң хайваннар йөри торган акведуклар, алар бөтенесе дә эшләнгән торган була. Даже урман эчендә акведуклар булачак. Кабаннар яки пошылар йөри торган. Юлы ярар үтә. Без ул юлга керәләбезме соң дип сораулар туды. Менә шул мәсьәләне күтәрдем, халык исеменнән без аны җиткердек. Әлеге сораулар инде президент катнашында узган киңәшмәдә күтәрелде. Югарыслан районындагы төзелеш мәйданында ук. Монда трасса узачак 5 районның да башлыклары, юлны проектлаучылар, заказчы, подрядчы, оешма вәкилләре катнаша. Никаких задержек. Все, что нужно. Графики по республике, чтобы все графики были. Недельный график, месячный график, квартальный график. Объект уникальный.
никаких сбоев не должно быть. М12 трассасы Европа Көнбатыш Кытай континенталь юлына керә. Казаннан Мәскәүгә 2 тапкыр тизрәк, 6 сәгать ярымда барып җитеп булачак. Рөстәм Миңнеханов төзелешне алып барганда төбәк юлларының хәзерге торышын исәпкә алу мөһимлегенә игътибар итте. Алар яраксыз хәлгә китерелергә тиеш түгел. Гөлназ Сайфетдинова, Филүзә Хәмидуллина, Ринат Сафин, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.